Сугышмагыз. Без кинога алабыз, нәрсә шундый кәгазьдән кечкенә Билет. Ул бик әше әфлисун кебек, ләкин сары төстә чәйгә кушабыз. Лимон. Без анан ашыйбыз, ул теге Тарелка. Татарча. Тәлинкә. Һәм без анда шашлык кыздырабыз, ул шундый зур кара төстә. Без шуабыз кыш көне. Таудан. Юк, нәрсәдә? Шанада. Без чәйгә өстәп ак төстә нәрсә кушабыз? Сөт. Булар бик элек яшәгәннәр, караптар йөргәннәр, шундый усал булганнар. Алар бар бит әле, алар турында һәм балаларның озакламый нәрсә башлана 1 июньнән 3 айга. Һәм менә утның нәрсәсе бар авылда шундый биек. Баганасы. Һәм бу Тукай әкияте. Шүрәле. Юк, апа. Суанасы. Берлетка суйыштылар, әфәрин. Яхшы. Руслан. Руслан, сен жеңілерге әзірме инде?